26 октябрьдә хәрби хезмәтләрен контракт буенча үтәүче солдатлар белән очрашу булды. Хәрби комиссар Айрат Галимҗанов әйтүенчә, район буенча уртача алганда елына 20 егет килешү буенча хезмәт итүне сайлый. 29 яшьлек Дмитрий Колесов башта чакыру буенча армия сафларында булып кайткан. Хәзер исә Петропавловск-Камчатскида хәрби диңгез флотында хезмәт итә. В морях, да, интересно. То есть по полгода ходишь в морях, плюс зарплата среди всех войск самая большая. Радик Имамиев контракт нигезендә Оренбург өлкәсенең разведка батальонында хезмәт итә. Аның хезмәт килешүе тәмамланырга 8 ай калган. Бу көннәрдә ул үзебезнең хәрби комиссариатка командировкага кайткан. Егетләрен контракт нигезендә хәрби хезмәткә тарту барлау эше белән шөгыльләнә. Если рассматривать наше время, когда локдауны вводятся, когда на гражданке нет работы, она не оплачивается, потому что просто коронавирусные меры, которые сейчас есть, они закрывают много работ. Армия всегда работает, зарплата также. Хәрби хезмәтне контракт нигезендә үтәүчеләр арасында Данис Галиев та бар. Яшь булуына карамастан, ул шактый тәҗрибә тупларга өлгергән инде. Данис килешү буенча хезмәтен Псков өлкәсендә 76-нчы дивизиядә һава десантлары гаскәрләрендә үти. Служба отличная, армейский быт мне по душе, то есть с детства хотел, как-то, если уж не связать свою жизнь с армией прям полностью, то хотя бы попробовать, что это такое. Служба интересная, там различные командировки, подготовки, то есть овладевание там профессиональным вооружением, прыжки с парашютом, физподготовка на высшем уровне. То есть я не жалею, что пошел в армию, денежное довольствие также. Очрашу барышында хезмәт итүче егетләр армия тормышы, килешү буенча хезмәт итүнең өстенлекләре турында сөйләделәр. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.